Инде бу ашлыклар республикасында байлады дип әйтер идем. Балташ районындагы Татарстан хуҗалыгы 2010 елдан бирле эшли. Аңарчы ул социалистик Татарстан дип аталган республика газеты кебек үк. Алдынгы басма исемен йөрткән колхоз үзе дә тармакның алдынгысы була, әле дә шулай. Безнең Татарстан җәмгыятендә эшләүчеләрнең тырышлыгы булып тора, чөнки инде без Татарстан җәмгыяте булгач, алар да аңлыйлар Татарстан җәмгыятенең, шулай Татарстан республикасының инде данын, аларга булган ышанычны акларга кирәктер дип. Хезмәтчәннәре сынатмый. Татарстан хуҗалыгында 5000 гектар җир бар. 3000-нә бөртеклеләр шешәләр. Уңышның 70%-ын җыеп өлгергәннәр инде. Райнур Барыев 30 ел комбайнчы булып эшли. 90-нчы елларда булган эш шартларын, авырлыкларны хәтерли ул. Татарстан хуҗалыгының алга китүен кешеләрнең тырышлыгы дип бәяли. Авыл җирендә шуннан башка яшәп булмыйсың. Икенчелек кирәк. Нәселдән киләдер инде комбайнерлар, династиясе дип әйтәбез. Bizden әтидә комбайнда эшләгән, абый комбайнда эшләде. Республикадан югалган калыктырганнардан түгел, шуңа күрә үзенә исеменә күрә исеме дигән шикелле шулай туры килә үзе, әйбәт. Татарстанның алтыны шушы була. Безнең әзерләгән арпа культурасы бу. Татарстан хуҗалыгы республиканың элиталы ырлыклары берләшмәсе әгъзасы. Моннан бөртеклеләрне Мәскәү, Ульян, Киров өлкәләренә алып китәләр. Безнең җитештергән товарның качествосын әйбәт икәнен беләләр. Шуңа күрә без үзебез кеше эзләп йөрмибез, бездән сорап киләләр. Сөтчелек тармагында да уңышлары күзгә күренә. 1200 баш савым сыерлары бар. Берсе көнгә 30 литр сөт бирә. Әле 10 ел элек кенә 2 тапкырга ким булган. 2 ел элек 500 миллион сумга заманча сөт комплексы салып чыкканнар. Элекке эш белән хәзерге эш арасында аерма бик зур инде. Элек бөтен нәрсә кул белән эшләнә, хәзер бөтен нәрсә механикалаштырылган, компьютерлаштырылган. Татарстан хуҗалыгының алдагы көнгә планнары бик зурдан инде. Biz indi 5 ел элек 35 тонна көндәлек сөт турында хыяллана гынадыр ик. Инде алга таба 45-50 тонна сөт җитештерүчәнлеккә чыгарга. Хуҗалыкта Иске Салавыч авылыннан 200 кеше эшли. Җәмгыять монда футбол мәйданчыгы төзергә, мәчетне төзекләндерергә, җәяүлеләр өчен юл салырга булышкан. Безнең үзара салым программалары безнең җирлекне күп якка күтәрде дисәк булай, юллар төзекләндерү, башка төрле эшләр анда, зират кыймалары эшләү, чишмәләрне ремонтлау. Татарстан җәмгыяте үзебезнең шундый безнең җирлектә төп игъанәче булып тора инде ул. Күп эшләрне эшләгәндә ул булыша. Иске Салавычта Татарстан урамы да бар. Монда алтын куллы тимерчеләр, язучылар яши. Үзләре дә тырыш, тыкымлы үгезләр, атлар тоталар. Татарстан урамында торгач, урамыбызны бизисе килде. Минем иремнең куллары алтын, шуңа бик матур итеп капкалар, кыймалар ясап куйды. Татар халкы инде гомер-гомергә ат белән дан тоткан инде ул. Менә без Татарстан урамында яшибез. Менә үзебезнең хуҗалыкта инде шушындый атлар тотабыз инде без. Менә шулай матур итеп һәм эшләп яшиләр монда. Туган яклары белән горурланып, ярдәмләшеп, Татарстан йөзенә топ төшермәслек итеп. Балташ районыннан Алия Хәйретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.